Xayrli kech do'stlar, efirda men Diana Tajiddinova. Demak, яшьлек тавышын яңгыратыр вакыт җитте. Bir атна дәвамында яраткан җырчыларыгыз өчен тавышлар юлагансыздыр дип ышанам. Һәм үз чиратымда нәтиҗәләрне сезгә җиткерергә ашыгам. Ул арада җырчылар белән хайваннар, җәнлекләр турында сөйләшербез. Алар үзләрен кемгә охшата икән? Хәзер белербез. Ни кызганыч, яшьлек тавышының кагыйдәләренә тугры калып, бер җырчыбыз белән сау булашабыз. Әлеге җырны соңгы тапкыр тапшыру кысаларында тыңлап узыйк. Саумы авылым, сиңа кайттым тагын, бик сагынып бала чакларны. Шаулап турсын, һәр чак синдә тормыш, сүндермикче мишләү чакларны. Әй үрнәгем минем, газиз туган авылым үрнәгем, синнән матур гүзәлрәк җирне мин бер байларда да күрмәдем. Әй үрнәгем минем, газиз туган авылым үрнәгем, синнән матур гүзәлрәк җирне мин бер байларда да күрмәдем. Премьера! Яшь талантыбызны каршы алыгыз һәм әлбәттә җырны ошатсагыз, тавышлар юламый калмагыз. Туган көнеңә бүләкләр алып килдек мул итеп, моңайма гомер уза дип яшә син уйнап көлеп. Туган көндәге теләкләрне уеп сал син күңелеңә, яшә матур бул бәхетле шул теләгем үзеңә. Туган көндәге теләкләрне уеп сал син күңелеңә, яшә матур бул бәхетле шул теләгем үзеңә. Хөрмәтле Рита, сезне чын күңелемнән туган көнегез белән котлыйм. Һәм әлеге җырны сезгә бүләк итәм. Һәр ел килә дә җитә ул туган көне дигән бәйрәм. Саулыгыны, бәхетеңне бирсен сиңа Тәгаләм. Туган көндәге теләкләрне уеп сал син күңелеңә, яшә матур бул бәхетле шул теләгем үзеңә. Туган көндәге теләкләрне уеп сал син күңелеңә, яшә матур бул бәхетле шул теләгем үзеңә. Туган көнедә барда теле изге матур теләкләр, кабул булсын чынга ашсын ихлас әйтелгән сүзләр. Туган көндәге теләкләрне уеп сал син күңелеңә, яшә матур бул бәхетле шул теләгем үзеңә. Туган көндәге теләкләрне уеп сал син күңелеңә, яшә матур бул бәхетле шул теләгем үзеңә. Яшә матур бул бәхетле шул теләгем үзеңә. Филүс Бөркет үзен кемгә тиңләгәне артык сүзсез дә аңлашыладыр. Бөркет булмаса, бүре булыр идем дип истәде ул. Җырчы исә әлеге җан ияләре кебек ирек ярата. Ирегемне кысалар чыдый алмыйм дип сөйләде ул.
Иреклегемне зинхар бәйләмә дип җырлаучы Филүстән без башка җавап көтмәгән идек тә. Әйеме, дуслар? Жылы йорт кирәкми, күңелем гөлтәли. Ай нурында төннәргә китәргә. Явазлык күздә юк, җан әрнүдә юк. Бүрегә зирәклек гасырлардан килә. Күңелемдә минем рухи гөреш яши. Иреклеккә байлык һәм гаилә бәхете. Аңла мине иркем, сөйгелем син аңла. Яратам бәлки ай нурлары чакыра. Балаларны сөеп, янәшәдә булып, тормыш авырлыгын шишеп яшим мин. Азатлык сөючән хыял диңгезендә. Бөркет кебек күккә очар идем мин. Саф бәхет миннән бәгырем сорама. Киң иреклегемне зинһар бәйләмә. Кыргый бүре халкы миндә гел яши. Бөркет кебек җаным күкләргә үрли. Күңелемдә минем рухи гөреш яши. Иреклеккә байлык һәм гаилә бәхете. Аңла мине иркем, сөйгелем син аңла. Яратам бәлки ай нурлары чакыра. Саф бәхет миннән бәгырем сорама. Киң иреклегемне зинһар бәйләмә. Кыргый бүре халкы миндә гел яши.
Баксаң, соңгы арада яңа тенденциялар барлыкка килгән. Кешеләр өйләренә йорт хайваны итеп эт яки песи түгел, дөньядагы иң бәләкәй кош калибри алып кайталар. Әлеге кошның буе максимум 10 см булырга мөмкин. Гадәттә ул 5 яки 6 см була. Дөресен генә әйткәндә, без киләсе резидентыбыз Чулпан белән бу тенденцияны аңлап бетмибез. Бәләкәй, тотып та булмый, яратып та булмый, югалса тапмассың да. Соңгы хатны йылы-йылы әрнеп язам. Сине шашып сөюләрем булды микән минем хата. Мин бит сине эзләп сөям, булсаң да син читнең бары. Син бәхетле, миңа кыен, онытма син мине бары. Мин бит сине эзләп сөям, булсаң да син читнең бары. Син бәхетле, миңа кыен, онытма син мине бары. Янәшәңнән бара алмыйм, син минеке булмаганга. Рәхәтләнеп кыша алмыйм, онытылып яратсам да. Мин бит сине эзләп сөям, булсаң да син читнең бары. Син бәхетле, миңа кыен, онытма син мине бары. Теләгәндә күрә алмыйм синең назлы күзләреңне. Синсез яшәү түгел, белмим озакка түзәрменме. Мин бит сине эзләп сөям, булсаң да син читнең бары. Син бәхетле, миңа кыен, онытма син мине бары. Мин бит сине эзләп сөям, булсаң да син читнең бары. Син бәхетле, миңа кыен, онытма син мине бары. Син бәхетле, миңа кыен, онытма син мине бары. Онытма син мине бары. Дуслар, өйегезгә берәр 4 аяклы яки канатлы дус алып кайтырга курыкмагыз. Зыянга караганда алардан файда күбрәк. Галимнәр дәлилләвенчә, җәнлекләр безнең кайфны күтәреп кенә калмый, шулай ук иммунитетны да ныгыталар. Эштән кайткач, сезне түземсезлек белән көткән җан иясе күрү нинди рәхәт. Киләсе резидентыбыз Айрат Камалов та минем бу фикерем белән килешәдер.
meyegenem uşak yana dörülep gündem Belur tuyga jitmey bolmaz aşığı yok alem yugalettingem Rəhmət yazmış uşu kişi Minin bəxit qaydan bildin Ayaz kuka qarı közlər Жылы uşaq yağıb birdin Artıq yanmay sönmeygənə Uşaq yana dörülep gündem Belur tuyga jitmey bolmaz aşığı yok yugalettingem Bizning bäxitleysen tösülüp Yawa bizge kökten gelip İlim bu yaw yazmış özüm Ak bäxitge koyduttırıp Artık yanmay sönmeygene Uşak yana dörülep gündem Belur tuyga jitmey bolmaz aşığı yok yugalettingem Artık yanmay sönmeygene uşak yana dörülep gündem Belur tuyga jitmey bolmaz aşığı yok yugalettingem Elim yugalettingem Алсу Самигулина үзен атка ышатты. Эштән бәхетем бар минем дип елмая ул. Быел җырчы бар рекордларны бәреп бер юлы 4 җирдә эшләгән. Мәктәп, пионерлар йорты, реабилитацион үзәк һәм бердән Россия партиясының секретаре дә булган. Алсу, үзеңне сакла, алай күп эшләргә ярамый. Jırların min sağındım Donlar otkan şokta kuşlar kebek Uramlarga шығып қағындым Туған яғым сенің қадіріңні Шитке китке шоңладым Артlarыма бұрылып
баласы туған туфрақ сенен бір қойшанда айырылмасын әдем баласы туған яғым сенің қадіріңні шетке кетке шаңладым көрінмейме дие бұлынарым ортларыма бұрылып қарадым на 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 туған яғым сенің қадіріңні шетке кетке шаңладым көрінмейме дие бұлынарым ортларыма бұрылып қарадым ортларыма бұрылып қарадым ортларыма бұрылып қарадым Яраткан җырчыларыгызга кушылып җырлап кына утырмагыз, дуслар. Алар өчен тавышлар да юллагыз. Тавышларыгызны TMTV каналының рәсми сайтына кирип, яки 1320 номерына SMS хәбәрләр юллап бирә аласыз. Иң мөһиме, яраткан җырыгызның кодын язырга онытмагыз. Ә әлегә киләсе җырны тыңлыйк. Әйтәлі миңа, қойдәлі сен, һәм қойда еремсің мен. Қошан біздің көзләр ұшырашыр, ике йөрәк бір-бірсін табыр. Миңа кирәк синең җылы кулың, һәр чак синең янында булуым. Миңа кирәкми читке эше, син минем чынга ошмаган төшем. Күктә безнең өчен яныр йолдызлар, бергә кисешер юллар. Сизермичә үтәр еллар, бу бары тик башымдагы уйлар. Күктә безнең өчен яныр йолдызлар, бергә кисешер юллар. Сизермичә үтәр еллар, бу бары тик башымдагы уйлар. Башымдағы ойлар, ойлар. Тек башымдағы ойлар. Йылдызлар арасында izleymin seni. Sen de şulay izle meni. Yürek tınışlanmay seni tapmasam, eğer men seni göre almasam, көрсәтерсең миңа yolыңны, кинә сузарсың қолыңны. Мен сиңа эндәшермен, син минеке диярмен. Күктә безнең өчен яныр йолдызлар, бергә кисешер юллар. Сизермичә үтәр еллар, бу бары тик башымдагы уйлар. Күктә безнең өчен яныр йолдызлар, бергә кисешер юллар. Сизермичә үтәр еллар, бу бары тик башымдагы уйлар. Тик башымдагы уйлар.
Бәлки бәрі сенің үшін болар едің менің күшім. Қаршық енішімде болсаң, үндәш меңа жылымны тойсаң. Киләсе резидентыбыз Аяз Габитов үзен песи белән чагыштырды. Шундук тыныч кояшта кызынып ята алам. Ләкин ачуымны чыгарсалар, рыська да әйләнә алам ди яшь егет. Ләкин бу арада Аязның артык ял итәрлек вакыты юк икән. Клип төшереп йөри. Димәк, тиздән ул безне өр-яңа иҗат җимеше белән шатландырачак. Көтеп калабыз. %95% кеше йорт хайваннары белән сөйләшәләр икән. Шуңа күрә песи, эт, хәтта аквариумда яшәгән балыкларыгыз белән сөйләшәсез икән. Бу шизофрения дигән сүз түгел. Бу бары тик статистика. Һәр кешегә янында җан иясе кирәк бит. Бергә сөйләшергә, бергә язга атларга. Ә кем белән Фәннур Зарипов язга атлый икән? Хәзер аның җырыннан белербез. Хит парадыбызның 3нче урынга лаек җырчысын каршы алыгыз. Алло, Альбина, син меней? Син Америкада түгелмесең? Яра, көтәбез. Альбина кайтам ди бит. Кайсы Альбина? Мине Гали кызы бар бит. Саңаны күптән кайткан юк бит инде, кайтыр юлында уныткандыр инде хәзер. Менә кайтай, юлга чыккан 2 сәгатьтән кайтып җитәм ди. Ирештин сәламнарым сиңа сөйгән ярыма булмаганга янымда күңел сине сагына дөньяда син булганга хыялларым канат
вакыт Dünyada sen bulганга Хыялларым канатлы Яратам дип кабатлы Күңелем язгатлы Dünyada sen bulганга Хыялларым канатлы Яратам дип кабатлы Күңелем язгатлы Bildirişi hislerini Işkın uşak kabıza Alıp gidip yazıma Törür idim nazıma Dünyada sen bulganга Хыялларым канатлы Яратам дип кабатлы Күңелем язгатлы Dünyada sen bulганга Хыялларым канатлы Яратам дип кабатлы Күңелем язгатлы Резида Бүләкованы күпме генә тырышсам да бер кемгә дә ошата алмадым. Үзенчәлекле булгангадыр мөгаен. Эзләп тап җыры белән Резида сезнең күңелегезне яулап алган икән, тавышлар бирергә онытмагыз. 1320 номеры тавыш 101 коды. Яшьлек тавышының икенче баскычында урнашкан җырчыны тыңлыйк. Min seni gördüm düşümde Yılmayıp geldin miңа Uyanıp menim solandım Düşküne buldun diye İzlep tak meni bağırım İzlep tak meni canım Kütem min seni bəxtim Kütem min seni yarım İzlep tak meni bağırım İzlep tak meni canım Kütem min seni bəxtim Kütem min seni yarım Düşümde seni moğlayıp Jırlarımı jırladın Uyanğaçta şul jırlarың Kulağımda yankıradı İzlep tak meni bağırım İzlep tak meni canım Kütem min seni bəxtim Kütem min seni yarım İzlep tak meni bağırım İzlep tak
izlep tap meni jonim Kötem meni seni baxitim Kötem meni seni yorim Izlep tap meni bag'irim Izlep tap meni jonim Kötem meni seni baxitim Kötem meni seni yorim Izlep tap meni bag'irim Izlep tap meni jonim Kötem meni seni baxitim Kötem meni seni yorim Дөньядагы бар галимнәр ике төркемгә бүленгән. Беренчеләре, әгәр дә кеше йорт хайваны ала икән, ул аны үз хылыгына туры китереп сайлый ди. Икенче төркем галимнәре кешеләр җанварның характерын белә алмый. Еллар дәвамында бергә яшәгәндә генә хуҗа белән йорт хайваны бер-берсенә ошый дип билгели. Кайсына ышанырга да белмәссең. Экраннарда алтын медаль хуҗасы, карыйбыз. Синең белән шундый рәхәт миңа Бөтен дөнья нурлы, кояшлы Елмаюын күрсәм күкетә түгел Мин янымда тоям кояшыны Ышкыны булып кердең күңелемә Шатлык өстәп минем гомергә Язсын иде назларыңны тоеп Бәхеттәмен тыю гомергә Ышкыны булып кердең күңелемә Шатлык өстәп минем гомергә Язсын иде назларыңны тоеп Бәхеттәмен тыю гомергә Бер сирпелеп карауларың җитә Йөрәгемдә утлар кабына Хисләремнән бер аерма дип Күзләреңә карап табынам Ышкыны булып кердең күңелемә Шатлык өстәп минем гомергә Язсын иде назларыңны тоеп Бәхеттәмен тыю гомергә Ышкыны булып кердең күңелемә Шатлык өстәп минем гомергә Язсын иде назларыңны тоеп Бәхеттәмен тыю гомергә Бәхетемне синдә таптым җаным Бер генәм син минем алтыным Мәңге шулай хисләр суынмасын Бул бәхетем сүнемәс ялкыным Ышкыны булып кердең күңелемә Шатлык өстәп минем гомергә Язсын иде назларыңны тоеп Бәхеттәмен тыю гомергә Ышкыны булып кердең күңелемә Шатлык өстәп минем гомергә Язсын
Яссыны иде назларыны тыйып, бәхетті мені тыю ғымырға. Ұшқыны булып кердің күңіліме, шатылық істеп менім ғымырға. Яссыны иде назларыны тыйып, бәхетті мені тыю ғымырға. Бәхетті мені тыю ғымырға. Сәлем дип исәнләштем, пока дип сау булашам. Яшьлек тавышы резидентлары белән сезне мин Диана Тажетдинова таныштырдым. Бүгенгә киләсе очрашуларга кадәр дип сезнең белән сау булашам. Пока! Наконец-то и в Казани появился учебный центр, в котором можно воплотить свою мечту и стать профессиональным визажистом. Центр Мейкап Ателье – это школа международного класса, и здесь мы не только готовим профессионалов высокого уровня, но и даем возможность повышать свою квалификацию уже работающим визажистам. Центр Мейкап Ателье.